Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ субхана ва тәгалә безгә шулкадәр иркенлек бирде. Ягъни дөньяда аң, акыл, зиһеннәребезне ачты. Тормышларыбызда яшәешебезне җиңеләйтер өчен шушы акылыбыз аша, аңыбыз аша, төрле галимнәребез аша Төрле һөнәр осталары аша безгә яшәргә җиңеллек бирә торган кораллар уйлап табырга насыйп итте. Мәсәлән, без элеккеге вакытларда, бәлки, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм вакытларында яки моннан бер 100 ел элек дөяләр белән, атлар белән бер ай, ярты ел бара торган юлларыбызны инде бер сәгатьтә самолет белән Берникадәр көндә, мәсәлән, поезд белән яки автобус белән берникадәр сәгатьтә барып җитә алабыз. Шулай ук инде пешерә торган әйберләребез дә. Элек утын җага торган булсак, хәзер төрле-төрле газ белән булсын, электричество белән булсын, төрлечә ашарга пешерәбез. Хәер, төрле-төрле микроволновка дип әйтәсеңме, плитәләре дип әйтәсеңме, җылыта торган учаклары дип әйтәсеңме, әллә нинди нәрсәләр бар. Алай гына да түгел, хәтта аралашу да, бәлки бер 15-20 ел элек тә әле тупланып, тегендә бер лекция була икән, монда бер лекция була икән, дин турында сөйлиләр икән, тегендә бер вәгазь бар икән дип, шунда кадәр йөгерәбез, ашкынабыз, шунда тупланабыз, эх, бара алмадым, барып җитә алмадым. Ләкин бүгенге көндә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә хәзер YouTube дигән, ВКонтакте дигән төрле-төрле социаль челтәрләрен уйлап чыгарырга насыйп итте. Арабызда булган акыллы, аңлы зиһенлеләр шушыны уйлап чыгардылар, кешегә аралашыр өчен бер кулайлык булсын өчен, җиңеллек булсын өчен уйланып чыгарылды. Күбрәк гыйлем, мәгълүмат алсыннар да, гыйлемнәрен арттырсыннар һәм инде Тагын да файдалы әйберләр уйлап табырга, чөнки алгарыш, цивилизация дип аталган нәрсә, алгарыш һәрдаим үсеп барырга тиеш. Ләкин адәм баласы, мәсәлән, булган нәрсәне начар иттереп кулланырга да ярата. Бары тик изге якка, яхшылык ягына гына түгел, мәсәлән, шул ук уйлап чыгарылган машиналарны яки самолетларны кешеләрнең йортларын җимерер өчен, бомбалар атыр өчен, яки башка төрле бәреп керер өчен, җимерер өчен дә кулланалар. Шул ук китереп чыгарган электричестволарын да һәм газларын да башка әйбергә дә кулланалар, начар нәрсәләргә дә кулланалар. Шырпыны бары тик учак ягыр өчен, бары тик яктыртыр өчен генә түгел, кайберләре шуны пожар чыгарыр өчен, янгын чыгарыр өчен дә куллана. Шуның кебек, бу бирелгән безнең хәзер бүгенге көндәге телефоннарда ерак җирләрдән әти-әниләребез, туганнарыбыз белән аралашып торыр өчен дип чыгарылган, шундый изге ният белән чыгарылган, төрле-төрле мәгълүматларны алырга, дөньядагы бөтен мәгълүматларның эчендә кайнап, фикерләп, шуш нинди хаталар бар дөньяда, нинди начарлыклар, явызлыклар, кабахәтлекләр бар, аларны үтәмәскә, аларны эшләмәскә дип, үзебезгә бер гыйбрәт алыр өчен китереп чыгарылган телефон, смартфон яки компьютерларны да без, әлбәттә, начарлыкка да куллана башладык. Элек, мәсәлән, әгәр дә тегендә монда барып гайбәт сата торган булсак, бүгенге көндә хәзер шушы TikTok булсын, Инстаграмы булсын, э, шул ук Ютубы булсын, аның һәр бер кеше сөйли, бер кеше берәр нәрсәне чыгара да, шуннан соң берәр изгелек турында сөйли, вәгазь сөйли, аның астына китә комментарияләр дигән тикшерү сүзләре. Кешенең битенә бәреп әйтү сүзләре, бу шулай, бу кабахәт, бу тегеләй, тәүбә, әстәгъфирулла, бу шәйтан дигән рәвешләрдә хәтта язалар. Мөэмин мөселманнар хәтта монарга килеп кушылды. Бер вәгазь сөйли, бер мөселман, бер хәзрәт, нинди дә булса үзенең бер җаен тапкан, Бәлки дөньяви бер бизнес ашамы, бәлки дөньяви бер ниндидер гыйлем ашамы, мәсәлән, үзенең дин исламга булган карашын дөньяви белән бәйләп аңлатырга тырыша исә кешеләргә, аны инде бу шайтандыр, бу тегеләйдер, бу фәләндер, бу төгәндер дип тотыналар буш сүз әвәләргә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әйткән сүзе бар. Дөрес булса да кешенең чыраен җыртырлык дәрәҗәдәге, ягъни Оятка калдырыр дәрәҗәдә битенә бәреп әйтә күрмәгез, ди. Кая китте хәдисләрен тоту? Кая китте Коръәннең аятләрен тоту? Мөселманлык кая китте бу очракта? Аллаһы Тәгаләнең Әс-Саттару, мин бөтен кешеләрнең гөнаһларын, кимчелекләрен яшерүче, бу дөньяда күрсәтмәүче кем булдык та без шушындый тикшерүләр, комментарийлар белән кешенең төрле-төрле пычракларын бөтен дөньяга чыгып сөйлибез, Аллаһы Тәгаләдән узып. Аллаһы Тәгалә болай калдырыр дип уйлыйбызмы? Юк, әлбәттә. Аллаһы Тәгалә җавапка тартачак. Мөэмин мөселманнар бердәм булыр өчен кулланырга тиешле шушы әләтләр, шушы кораллар, смартфоны, компьютеры булсын, төрле-төрле шушы социаль челтәрләре булсын, бөтен мөселманнарны берләштереп, бөтенесе бер бөтен, ниһаять, талашулардан, тарткалашулардан туктап, ниһаять, бергә булып, Аллаһы Тәгаләгә бердәм булып, вагтасиму бихаблиллаһи җәмиган ва ла тафарраку, Аллаһы Тәгаләнең җебенә, Коръәненә бердәм булып җабышыгыз, бер фикердә булыгыз, бер юлда, сырател мөстәкыймдә булыгыз дигән Коръән аятенә кулланырга тиешле нәрсәне без тәфрик кылыр өчен. Ва ла тафарраку ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Без тегесен үтәмибез, вагтасиму дигәнен тотмыйбыз хәзер. Ва ла тафарраку, тәфрик кылмагыз, аерылышмагыз дигәнен үзебезгә файда иттереп алырга тырышабыз. Алла сакласын. Алла сакласын. Нинди хәлгә төшә адәм баласы? Хәтта мөмин мөселманнар да. Шуннан чыгып, ягъни үзен әллә кемгә саный башлый. Берникадәр мәгълүмат ала тегеннән-моннан. Һәм инде шул мәгълүматы белән бу кешене азарлый башлый, бу кешене ачулана башлый. Бу смартфоннар, бу тиктоклар мыскыл итәр өчен түгел, кешеләрне каһәрләр өчен түгел, кешеләр белән талашып ятар өчен түгел, төрле телеграммалар, төрле шушындый социаль челтәрләре булсын, төрле шушы платформалары булсын, Ул Аллаһы Тәгалә тарафыннан вагтасиму бихаблиллаһи җәмиган. Аллаһы Тәгаләнең Коръәненә, диненә җәмәгать булып бердәм булыгыз, я өммәти Мөхәммәд. Я Коръәнне Коръән иттереп таныган, Аллаһы Тәгаләне Аллаһы Тәгаләне иттереп таныган, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи Расул иттереп таныган, әй мөмин мөселманнар, берләшегез. Сезгә шундый җиңеллек, шундый Сезгә берләшергә, гыйлемегезне төзәтергә, тәртипкә утырырга мөмкинлек ачылды. Сез нәрсәгә кулланасыз шуны? Ул бирелгән ипине ашар өчен бирелгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу арпа ипиенә тилмереп атнада бер тапкыр ашый торган булса, без шул икмәкләр белән өстәл сөртер дәрәҗәгә килеп җиттек. Соралмабызмы шуның өчен? Шушы аралашыр өчен бер-беребезне тасдыйклап, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезне диндә бер-беребезгә терәк булыр дәрәҗәдәге кулланырга тиешле булган смартфон, контактлар, ютублар, тиктоклар, инстаграмнарны без нәрсәгә кулланабыз? Шул икмәк белән өстәл сөрткән кебек куллана башладык. Алла сакласын, астагфирулла, Алла Тәгалә моның ише гөнаһлардан безне ерак тотсын, мөмин мөселманнарны. Бу, моның өчен соралмаячакбызмы? Соралачакбыз, әлбәттә. Соралачакбыз. Мин сезгә аң бирдем, акыл бирдем. Ни өчен кулланырга? Суны сезгә пак иттереп бирдем, тәһарәт алырга. Сез нәрсәгә кулландыгыз? Суны, пак суны мин сезгә эчеп, шушы сусаган тамакларыгызны җүешләр өчен, тәннәрегезне сусаган тәннәрегезне сугарыр өчен биргән идем. Сез аны нәрсәгә исраф иттегез дип сораячак. Шуны сораган кебек, бу икмәкне мин сезне тамак туер өчен, тамагыгыз туйсын өчен, күпме ач кешеләр сезнең яныгызда, тирәгездә күпме ач кешеләр, сез аларны тукландырырга тиеш идегез, ник өстәл сөрттегез, ник ал икмәкләр белән аны ничәшәр тонна икмәкне чүпкә ыргытасыз, ник ыргыттыгыз дип соралмаячакбызмы? Бер икмәкнең бер кисәге, бер бөртеге Идәнгә төшсә дә, аны, Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, дип, өф иттереп өргәләп, авызыгызга кабыгыз да, шайтанга калмасын дип, пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи хәдисләрендә өйрәтмәдеме? дигән кебек үк, сезгә хәләл хатыннар бирдек, сез ул хатыннарны харамга кулланмагыз, зинага кулланмагыз дигән кебек үк, Бу бирелгән шушы коралларны, телефон, смартфон, компьютерларны сезгә тәртипле булсын өчен, динегездә тагын да тәкъвалыкларыгыз, итагатьләрегез артсын өчен бирелгән иде. Ник кабахәтлеккә кулландыгыз? Ник сез шулай эшләдегез дип Аллаһы Тәгалә валлаһи сораячак. Җәзасын бирәчәк. Туктыйк, мөэмин мөселманнар. Мин беләм дигән рәвештә, төрле-төрле комментарийлар белән Бер сөйләгән хәзрәтнең вәгазе астында кирәкмәгән пычрак сүзләр язудан. Аллаһы Тәгаләдән куркыйк. Аллаһы Тәгалә каршында җавап бирәсебез бар. Бер мөэмин мөселман икенче мөэмин мөселманга терәк. Әл-муъминуна вәл-муъминат багзухум әүлия ли багд. Мөэмин мөселманнар бер-берсенә туганнар алар. Я'муруна бил мәгъруфи. Изгелектә алар бергәләшеп, бер-берсенә изгелекне генә тәкъдим итәләр. Вә янһауна ганил мункар. Төрле пычраклыктан алар качалар, бер-берсен арындыралар, пычраклыкка кермиләр һәм керттермиләр. Валлаһи соралачакбыз. Вакытыбыз әз. Бу дөньяда комментарий язып утырыргамы? Шул вәгазьне тыңла да үзеңә кирәклесен ал. Тыңлыйсың килми икән, тыңлама. Язма. Каһәрләмә. Аллаһы Тәгаләнең Әс-Саттар дигән исеме бар. Аллаһы Тәгалә каһәрләмәгән рәвештә, Аллаһы Тәгалә дәрәҗәсенә күтәреп, син үзеңне Аллаһы Тәгалә Әс-Саттар исеме белән каплаган, күрсәтмәгән вакытта син шуны ачып күрсәттең исә, Аллаһы Тәгалә дәрәҗәсенә куймадыңмы син үзеңне? Мөшрик булмадыңмы? Алла сакласын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең сәхабәләренең кимчелекләрен яшереп күрсәтмәгән, битләренә бәреп әйтмәгән вакытта, ничек кенә булса да яшереп калдырып, шулай йөргән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтен тотмыйча, анардан узып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән дә өстен куеп үзеңне, бөтен кешенең менә бу начарлык эшләде, менә бу начарлык эшләде, бу дөрес сөйләми, бу тегеләй фәлән, тегелән. Туктыйк. Җавап бирәчәгебез бар. Кариб. Вакытыбыз бик якын. Әҗәлебез якын. Бүген, иртәгә, бүген, иртәгә, бер сәгатьтән соң, бер минуттан соң. Белмибез, кайчан әҗәлебез җитәчәк. Шап итеп Аллаһы Тәгалә каршына килеп басабыз. Шушы дөньядагы кылган бөтен эшләребез өчен кыямәткәчә кадәр үк кабердәге вакытта ук җавап бирә башлыйбыз. Берәм-берәм, берәм-берәм, берәм-берәм. Телләребезгә утлы күмерләр бастырып, бармакларыбызга утлы күмерләр бастырырлар язган, сөйләгән, кабахәтлек рәвештә кылган, йөргән кешеләргә Алла сакласын. Я Раббым! Догаларыбызны буш кайтарма. Догаларыбызга җавап бир. Раббым, син безнең илаһ. Без сиңа гына гамәл-гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Раббым, моның ише явызлыклардан, кабахәтлекләрдән, бер-беребезне сүгүдән, бер-беребезгә рәхим-шәфкатьсез булудан, кабахәтлек белән йөрүдән, тәҗәссүс кылудан, башкалардан-башкалардан сакла, я Раббым. Хакыйкый иманлы исламны Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәти сәниясенә туры килгән сәхабәләрнең тормышларыннан үрнәкләр алып яшәгән хакыйкый мөэмин мөселманнар булуыбызны насыйп ит тә бу дөньядан иман белән үткәреп җибәр, я Раббым. Һәм инде турыдан-туры Җәннәтел Әгъләгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән бергәләшеп керүебезне насыйп ит. Амин, Раббел Аләмин.